Быйыл Башкортостан дәүләт органдарының максатлы юнәтмәләре менән республикабыздан 120-нән ашу яшь егет һәм кыз Мәскәү һәм Санкт-Петербург калаларының иң билдәле югары уку йортларына белем алырга инде. Узган ял көндәрендә атап үтелгән калалардагы вәкиллектәрдә тәүге курс студентлары республикабыздан килгән хөкүмәт, мәгариф министрлыгы, яшьтәр оешмалары агзалары менән осрашты. Был хакта тулырак хәбәрсебез Шамил Кучуков һөйләй. Алия Вахитова, Гульшат Бибакова, Айгалу Мирасова, Айгөл һәм Алилия Хажиева Санкт-Петербургтагы Александр Герцен исемендәге Рәсәй дәүләт педагогия университетында белем ала. Кызларның дүртеһе быел укырга ингән. Башка бернинде ерак төбәктән дә университетка яшьтәрдән шул тиклем күп ханлы булып килгәне юк. Ошыга кадәр республикабыздан берәм-шәрәм укырга инүче өлкән курс укучыларына ла якташтарын күмәк итеп күрүдән күңелдәре күтәрелә. Быел үткән елга караганда университетта бик кызык, чөнки безнең мәктәптән, төрле мәктәпләрдән, Башкортстандан күп студентлар килделәр. Теге ел мин укырга кергәндә мин бер үзем шуга миңа кыйнарак иде. Айгалу Мирасова Герцен исемендәге пед университетка былтыр үткәсү менән укырга инһә, быел мәктәпте тамамласларның бәхете бар. Уларга укырга инергә Башкортстан хөкүмәтеннән тәкъдим ителә. Күптәр республикабыздан сыкмайын сагына имтихандар биреп студент булып киткәндәр. Укырга килгәнем өчен бик шатмын. Чөнки миңа шундый ышаныч бирделәр. Ул ышанычты аклармын дип уйлыйм. Тырышып укыйм инде. Рәхмәт инде үзебезнең президентыбызга, бөтен правительство кешеләренә. Санкт-Петербургтың кино һәм телевидение университетында безнекеләр аерылса күп. Бында республикабыздан 100дән ашу яшь кеше кино һәм телевидение серләренә төшенә. Барыһының да укулары бюджет аша финанслана. Үз кесәләреннән түләүчеләр юк. Киресенчә, стипендия алалар. Санкт-Петербург вообще один из любимых моих городов, и я всегда мечтала получить высшее образование здесь. И, естественно, сфера кино и телевидения меня очень привлекала. Ну, могу сказать, что мы здесь активно общаемся с нашими земляками с Республики Башкортостан. И это общение происходит не только внутри нашего университета, мы также знакомимся со студентами из Башкортостана, которые обучаются в других вузах. Мәскәүдән иң көчле университетларында ла Башкортстан яшьләре һирәк күренеш түгел хәзер. Мәскәү дәүләт университеты, Бауман исемендәге Мәскәү дәүләт техник университеты, Рәсәй икътисадының югары мәктәбе, Пупкин исемендәге Рәсәй дәүләт нефть һәм газ университеты һәм башка вузларда белем алучы яшь якташларыбыз быел хөкүмәт ярдәме аркасында аерылса күбәйгән. Улардан күбеһе узган шәмбелә Рәсәй президенты эргәһендәге Башкортстандың тулы хукуклы вәкиллегендә йыелды. Мәскәүдәге студентлар менән осрашуга республика дәүләт органнары һәм яшьтәр оешмалары вәкилләре лә килгәйне. Бында яңа укырга ингән егет һәм кызларның ятакка урнашу, зур калала югалып калмау мәсьәләләре күтәрелде. Бердәмлектә көс тигән халык акылыннан сыгып, артабан Мәскәүдә укып һәм эшләп йөрүче Башкортстан яшьтәрен Рәсәй баш калаһы башкортлары курултайы карамагында Яшьтәр советы булдыру карар ителде. Уның рәисе итеп Мәскәү башкортлары җәмгыятен җитәкләүче Марат Булатов сайланды. Һәр югары уку йортларында якташларыбызның старосталары тәгаенләнде. Москва – это город активных людей, нужно быть здесь агрессивным, активным, проактивным. Нужно ставить высокие цели для себя. В первую очередь для вас сейчас что важно? Для новых студентов, для абитуриентов. Вы поступили, вы уже как бы одну цель достигли. Первый шаг сделали. Теперь вам следующая цель что? Стать лучшим в группе, лучшим на факультете, лучшим в университете. То есть вы постоянно должны себя держать в тонусе, как бы ставить себе высокие цели и достигать их. Самое главное – достигать. Здесь не ощущаю себя как будто я в Москве, поскольку в нашей группе из 22 человек 6 из нашей республики, и многие преподаватели в шоке. Студентларга шундай ярдәм кулы һуды, хөкүмәтебезнең бик шатландырды инде безне. Киләсәктә инде мин үзем дә әйтәм, махсус юллама буенча укырга килгәс, мин әлбәттә 5 елдан соң Алла бирһә Башкортстанга кайтам. Ошондой оештыру йыйыны икенче көндә Санкт-Петербург калаһында ла булып узды. Унда укучы һәм эшләүче яшьтәрдән советы рәисе итеп, монда төпләнүенә берничә ел булган, зур калала яшәү тәҗрибәһен туплаган Таһир Янбәков сайланды. Когда есть помощь, поддержка, и ты всегда можешь обратиться к кому-то, вот это самое главное, когда есть моральная поддержка. И, соответственно, вот эта организация она создается прежде всего для того, чтобы у вас не было никаких проблем, кроме одной – учиться достойно
И, соответственно, в дальнейшем, чтобы каждый мог сказать, что я стал достойным человеком, и во многом мне это помогла как бы вот именно наша организация. Санкт-Петербург яшьләре советын оештыру мәсьәләләре каралгас, ултырышта катнашучы егетләр һәм кызларга төрле кәңәшләр әйтелде. Тәүге ярты еллыкты уңышлы тамамлагас, каникул көндәрендә финанс хәлен бетәйтергә теләгән студентларга эш урыннары тәкъдим ителде. Белем алу энә менән кое, колык калуга бәрабәр тигән борынгылар. Заманалар яшен тидлегендә үзгәргән хәзерге сордала, укуы анһат түгел. Айрылса Мәскәү, Санкт-Петербург кеүек мегаполистарда. Ләкин азаккы елларда мондагы студент якташларыбыз һәр вакыт үз ватаны, Башкортстандың терәген тоеп яшәй. Айрылса быел республика җитәкчелегенең туранан-тура катнашлыгында 120-нән ашу егет һәм кыз максатлы юнәлтмәләр менән Мәскәүдән һәм Санкт-Петербургтан иң билдәле югары уку йортларының тупаларын студент буларак аша атлап узды. Яңалыктар программасы өчен Шамил Кучуков һәм Камил Ямбирдин, Мәскәү, Санкт-Петербург калалары.